қайғалы, хәсрәтлі вақиға бірге жиді. Біз бүгін Россияның атқазанған Татарстанның халық артисткісі Абдулла Тукай исемлеге дәүләт премиясы лауреаты, халқымыздың яратқан актрисасы Найла Хаким қызы Гараю белән қошлашабыз. Якты йолдыз кебек балкып Галәскәр Камал театры сәхнәсенә очып кірді дә 60 елдан артык жаны, күңелен биреп иҗат итте. Шул иҗаты белән татар театрының дәрәҗәсен, абруен күтәрде. 1961 елны Хайвахитның беренче мәхәббәт спектакле белән башлап, Диләфрүзгә 4 кияү, әни килде, бабайлар шуагы, Исән улым дигән спектакльләрдә катнашып, аларда күп төрле образлар тудырып, татар сәнгате күгендә якты маяк булды. Халкыбызның күңелендә лаеклы урын алды. Хушлашу өчен сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе урынбасары Әхмәтов Марат Гатафовна бирде. Рәхмәт. Muhtaram җәмәгать, кадерле дуслар, чыннан да без бүген татар театр сәнгатенең иң якты йолдызларының берсе белән хушлашабыз. Әлбәттә, берәү дә мәңгелек түгел. Әмма ләкин ничек яшисең? Үзеңнән соң нинди эз калдырасың бит? Менә репертуарында 100дән артык роле булган Найла апабыз аның меңләгән, бәлки 100 меңләгән тугрылыклы тамашачылары һәм Камал сәхнәсендә озак еллар сагынып юксынып яшәр. Чөнки 60 елларны артык иҗат чорында ул бит театр белән бер җан, бер гаилә булып яшәгән. Әйтеп үтелгәнчә, беренче мәхәббәт әсәрендәге Рахилә образы аша ул үзенең беренче роле белән дә, хәтта студент чорында бөтен тамашачының гомерлек мәхәббәтен яулаган Найла ул вакытта татар яшьләренең, бигрәк тә кызларның, инде гашыйк булмаган егетләр булмагандыр, ул орчык кадәр генә ут күзле шибәр кызга. Ул ниндидер бер кумирына символ Найла шул беренче роле белән дә. Хәтта сөйлиләр ул чорда татар кызларының бик күбесе нәкъ Найла кебек киенеп, хәтта чәчен дә аныкы кебек итеп йөртеп, аңа охшарга тырышып яшәгәннәр дип. Инде менә әсәр образы әлбәттә ул аның иҗат баскычында яңадан бер камиллек үрнәге булып, аны Тукай бүләге иясе итә. Аның аннан соңгы тудырган образларда, рольләрдә алар һәрберсе тормышның нәкъ үзе кебек. Инде 80нче елларда инде гомер уртасы җитәрәк дип әйтгәндә, андый халәтне һәрбер артистның язмышында була дип сөйлиләр. Инде төп рольләр берникадәр кимегәч тә Найла апа югалып калмый. Ул укытырга күчә. Һәм бүген дә менә татар театрының бик күп театрларында аның шәкертләре уңышлы сәхнә тоталар. 80нче елларда инде Найла апа яңадан үзенең сәхнә йолдызы икәнен кабат бөтен дөньяга ишетерлек итеп раслый. Бүген Найла апаның традициясын менә аның улы Фәрит Викшантаев уңышлы дәвам итә. Әле сөйлиләр, хәтта Фәрит армиядә хезмәт иткән вакытта аның күңелендә милли рухка ниндидер хилафлык кермәсен шиндектер инде Найла апа аңа даими рәвештә татар телендә газеталарны җибәрә торган булган дип. Һәм менә улын ничек итеп милли, җанлы, милли рухлы итеп тәрбияли алган. Безнең Камал сәхнәсе ул иң җаваплы сәхнә. Ул иң югары татар театры сәхнәсе. Ул милләтнең көзгесе һәм менә Фәрит Рафкатович әлбәттә бу сәхнәдә олы җаваплылык тоеп уңышлы, менә яңадан бер гаилә итеп туплап шушы коллективны бу эшне дәвам итә. Фәрит Рафкатович республикабызның президенты Республикабызның президенты Рөстәм Нурвали улы Миңнеханов, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин исеменнән сезнең үзегезнең, гаиләгезнең, туганнарыгызның тирән кайгысын уртаклашабыз.
Сезнең бүгеннән авыр ятим әнисез көннәр башлана. Әнисез калуны бернинди тормыш кыйммәтләре алыштыра алмый диләр. Шуңа күрә дә инде халык телендә шундый сүз дә бар бит. Әни китү ул аяк астыннан җир китү белән бер дип. Менә сезгә сабырлык һәм ныклык телибез. Әнигезнең рухы сезгә иҗат эшчәнлегегездә менә аның традицияларын матур дәвам итәргә көч-куәт бирсен. Инде Наил апаның үзенең дә рухы шат булып, укыган дугалары, тоткан кыйбласы аңа җәннәт ишекләрен ачып итсен. Авыр туфрагы җиңел булсын. Рәхмәт. Наила Хәкимовна күп спектакльләрдә уйнагач, аның бик күп партнерлары бар иде. Ләкин аның партнерларының берсе, иң якыны, иң яратканы, әлбәттә Ринат Таҗетдинов иде. Алар бергә гел уйнадылар, гел безне тетрәндерделәр, һәм аларның иҗат юллары гел бергә булды. Хушлашу сүзен әйтер өчен Ринат Таҗетдинов һәм театр исеменнән Луар Шакирҗанов. Рәхим итегез. Hürmetli iптәшләр, минем өчен бигрәк тә бүген иң авыр көннәрнең берсе дип саныйм мин. Чөнки уйламаганда, көтмәгәндә әле без Наиләнең шулай тиз арада безнең арадан китеп барыр дип уйламаганда идек. Ләкин шулай да нишләтәсең, дөнья бу. Безгә Наилә белән гомер буе менә ул без монда кайтканнан бирле бергә уйнарга туры килде. Бик күп спектакльләрдә. Ул минем кызым булып уйнады, хатыным булып уйнады. Менә бик күп менә шушындый тормыш безне ничектер бергә шуштай бергә уйнарга, бергә рольләр уйнарга насыйп булды. Мен ничек әйтергә кирәк? Наилә искиткеч актриса. Аның белән уйнау рәхәт иде. Һәм хәзердә рәхәт дигәни белән аның турында сөйләү рәхәт. Чөнки ул нинди генә рольне уйнаса да истә калырлык итеп, һәм ул мине син минем сәхнәдәге ирем дип атыйлар. Шуңа чынлап та мин бик күп спектакльләрдә бергә уйнагач, бигрәк тә без аның белән яшь вакытта менә Гүзәле Мәсәл спектаклендә уйнадык. Аның белән уйнау рәхәт иде. Ул огромный күзләре белән шундый карап тора иде. Шул карап торуга безнең тамашачыларыбыз кул чабалар иде, кул чабалар. Менә шуңа күрә бик зур кайгы минем өчен. Театр өчен бик зур кайгы. Театрда безнең яшьтәге кешеләр уже хәзер яшьләр инде юк, яшьләр үсәрләр әлбәттә. Ләкин Наилә шикелле артистлар булыр микән? Белмим. Шуңа күрә мин Фәриднең кайгысын уртаклашам, театрның кайгысын инде уртаклашам, без үзебездә бик кешеләр хәзер. Шуңа күрә Allah bilsa orunu cımakta bulur diye bileyim. Ol bir ışanmışan kişiydi. Şu an göre ol böyle tiyatroya da koymadılar bir tane. Şu an göre ol eğitemiz buna meşitke. Meşitten zatırga kuştu özün. Ben bütün tamaşaçılarının kaygısını ortaklaşam. Çünkü şınap da zor kaygı ol. Çünkü tamaşaçılarla biz birge üstük. Nailә белән biz 62 yıl birge oynadık, oynadık. Ул гомердә онытылачак түгел. Хавар туфрагы җиңел булса, барыбызның да кайгысы бик зур. Хушнай. Сәламәт. Вакытында сөйләшеп, уйнап булдык.
Ул да безнең ишек тош. Assalamu alaikum. Hürmetli milletdaşlar. Mayla Pagarayeva'nın Tatar teatr sanatındagi көрнекле орнын бәяләп, сөйләп бетереп булмый. Дигән мондай кыска хушлашу сүзендә безнең бүген кичкенә чактан радио спектакльләрдә Найла Гараева дигән артистканың шундый матур аһәңле тавышы, искиткеч кабатланмас көлүен тыңлап, сокланып, илһамланып, театрга мәхәббәт уятып, biz аның белән шулай радио аркылы таныштык. Аннан инде гомернең зур өлешен язмышыма рәхмәтле шушы театр йолдызлары белән Найла апа белән аралашып яшәргә насип булды. Ул аның эчке дөньясы бик бай, рухи иде, ул укымышлы, белемле иде. Зирәк, фикерле иде һәм шул фикерен түгел, камил итеп ул кирәксә татарча, кирәксә русча әйтә белде. Ул инде театрда яшьләр арасында бер дәванигә әйләнгән иде. Игътибарлы, күзәтүчән, кайгыртучан, таләпчән һәм бик нечкә күңелле, шулай юмарт иде. Шуңа күрә менә Найла апаны югалту ул гаиләдәге бер якын туганыңның үлеме шикелле авыр, зур кайгы. 17 октябрьдә ул кеше залда Исән улым дигән спектакльдә уйнарга тиеш иде. Андый көннәрне ул көндезүк килә һәм без шулай гадәттәгечә үзебезнең театр буфетында чәй эчеп гәпләшәбез. Гомумән бүген театрга килсә, алар күренсә, күңелдән ниндидер бер рәхәтлек, бәйрәм була. Әмма ул көнне Найла апа бик хәлсез, бик кәефсез иде. Мин ничек уйнап чыгар, төп рольне 2 сәгать сәхнәдән чыкмыйчы дип уйлап куйдым һәм кич белән залга кердем. Спектакль башланган иде һәм мин шунда бөтенләй башка Найла апаны күрдем. Артистның менә шулай үзгәрә алуына шаккаттым. Сәхнә киеменнән матур прическа белән һәм ул ана образын тулы канлы итеп гадәттәгечә уйнап чыкты. Тормыштагы ана образын 100% үтәгән шикелле. Мин аны каршы алдым, гримеркасына озата бардым, комплиментлар әйттем. Күңеле булды, елмайды. Сәхнә шулай бит инде ул көч бирә диде. Әйе, сәхнә көч бирә, ләкин ул көчне ала да торгандыр. Бу Найла апаның соңгы көчен биреп уйнаган соңгы киче иде. Күңелем сизенү булганмын. Мин бу спектакльне ахырына хәтле карадым, менә шулай тарихи бер истәлекле спектакльнең тамашачысы, шаһиты булып калдым. Ondan соң 18 ноябрьдә мин аны телефоннан туган көне белән кутладым. Аның әле өмете яшәүдә, күрешүдә иде. Февраль аенда булачак. Рифкат абыйның 100 еллыгы турында уйланды, борчылды. Бәрәскәдә дә үткәрергә кирәктер диде. Ул гомумән Рифкат абыйның туган ягын, Бәрәскәне, Әтнә төбәгән безнең туган ягыбызны бик якын күрде. Кешеләрен яратты, гел кайтып йөрде. Гомумән ул 83 яшькә хәтле сәхнәдә үзенең яраткан эшен алып барган бәхетле актриса һәм бәхетле кеше дип уйлыйм. Менә бүген дә бит. Исламда шундый сүз дә бар. Хөрмәт белән күчү насип булсын иде диләр. Менә бу без аны хөрмәт белән соңгы юлга баклыкка озатабыз. Һәм әле аның рухына дуа укучылар бу фани дөньяда күп калды. Шәкертләре дисеңме, якыннары, сәхнәдәшләре, дуслары. Ул үзе җомга көнне иртүк шалтыратып, изге көнебез белән дип котлый иде. Без дә аны дуа белән искә алырбыз. Әлбәттә, аның газиз гаиләсе калды. Улы Фәрид, килене Люксия, оныгы Юсуф. Гомер буе аны кадерләделәр, соңгы сулышына кадәр ул кадердә, тәрбиядә булды. Һәм шулай ук театрыбыз
Наилә апаны икенче, бәлки төп туган йорты да һәрвакыт кайгыртып яшәде. Аны без якыннарына һәм сәхнәдәшләребезгә, театр коллективына бу авыр зур югалтуны сабырлык белән кичерүне телим. Тыныч йокла. Наилә апа, бәхил бул. Хөрмәт иткәнең, якын иткәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Урының өҗмәхтә булсын. Без сине бик юксынырбыз. Наилә ханым Казанда туса да әйткәнчә менә Әтнәк төбәге аңа бик якын иде. Бигрәк тә Бәрәскә авылы. Ул Бәрәскәдә безнең остазыбыз, кабатланмас артист, искитмәле режиссер Рифкать абый Бикчәнтаев туган иде. Сүз Әтнә районы башкарма комитеты җитәкчесе Айрат Каюмовка рәхим итегез. Assalamu alaikum wa rahmatullahi hurmatli millatdoshlar. Birisinden de benim dağılıp boruşu da bizden Müjdar abi de aytib ketdi, G'ubara xonim da aytib ketdi. Turmushi bilan Naila apay bizning Qozon shaharidan bo'lsa da, lekin ko'ngili bilan, o'zining butun joni bilan ul Әтнәнеке, tugilaraga ul bizning Bereska avulniki edi. Ул авыл turmushi bilan yashadi, bizning shodliqlarimizga suyundi, qayg'ularimizga kuyundi. Ham bik ko'p bizning Bereska avuluna bik ko'p izgiliklar qildi. Bereska o'rta maktabi kollektivi bilan, andagı balalar bilan bik motor spektakllar qo'yib, bizning şol avul balalarin, g'odiy avul balalarin donliqli Kamal sahnasiga mingirdi. Bizning ulkan buun vakillari bizning abilar apalar bilan bik motor spektakl qo'yib, ularni sahnaga chiqardi. Hem bizning avulda bo'lgan, bizning rayonda bo'lgan barliq charalarda da aktiv qatnashdi. Ko'pdan tugilgina biz bizning Tatariston territoriyasida birinchi bo'lgan tosh masjidni turg'izdik butun respublika bilan, bizning prezidentimizning xayr fatihasi bilan. Ham mana shu izgi ishda da bizning Naila apay o'zidan bek ko'p kuch kiritdi. Ham bizning Әтнә davlat teatr bo'lib sanalaydi. Hozir bizning endi 100 yilga yaqin tarixli bizning teatrimiz bor, Әтнә teatri. Шул teatr bilan ул gil ilmtada bo'ldi. Ham 2011-yilda bizning teatrimiz davlat statusi olgach, Naila apay bizning artistlar uchun, bizning teatr kollektivi uchun chin ma'nosida ularning o'qituvchisi bo'ldi. Naila apayni yo'qoltuvi ul bizning rayonda bek zo'r qayg'u, bizning rayon barliq rayondoshlar, hurmatli Farid Rifkatovich, sizni rayon hokimiyati boshlig'i Abdullahat Rimxonovich ismidan barliq rayon xalqi ismidan shu qayg'ingiz bilan teran o'rtoqlashamiz. Naila apayning o'rinlari jannatning to'rida bo'lsin. Aның yoqti istaligi bizning ko'ngillarda mangu saqlanur. Истоки творчества Наили Хакимовны очень связаны с Качаловским театром. Она очень любила этот театр. Она постоянно посещала, смотрела все спектакли, потому что она в свое время закончила театральную студию при Большом театре имени Качалова. Я приглашаю народного артиста России и Татарстана, лауреата государственной премии имени Габдуллы Тухая Геннадия Николаевича Прыткова. Пожалуйста. Сегодня мы прощаемся с Наилей Гараевой. Сегодня мы прощаемся с огромной театральной планетой. Вот в чем разница между планетами?
между теми, что смотрят на нас ночами, и планетой по имени Наиля. Те планеты, которые смотрят ночами, холодные, нет тепла от них. А от планеты Наиля такое тепло, что, кажется, готова была согреть весь род человеческий. Наиля Хакимовна пришла в Татарский государственный театр имени Галиаскара Камала в 1961 году. Очень давно. После окончания актерской студии при Казанском Большом драматическом театре имени Качалова. И с тех самых пор, более 60 лет, она служит театру Галиаскара Камала и являлась одной из самых ярких театральных звезд этого прославленного творческого коллектива. Говоря о Наиле Хакимовне, просто нельзя не вспомнить о ее любви к Качаловскому театру, о ее любви к тем, с кем она училась, к ее сокурсникам. Несмотря на всю свою театральную занятость, несмотря на всю свою театральную востребованность, Наиля Хакимовна умудрялась прийти почти на каждую премьеру в театре, где были заняты ее соратники. И почти каждую премьеру я слышал за кулисами ее звонкий голос. Звонкий, чистый, настоящий актерский голос, хорошо поставленный, с хорошей дикцией. Она говорила: Женя, Юра, Люся, Ира, Вадюша, поздравляю вас с премьерой. А потом шла к каждому из них, подходила и говорила: это великолепная актерская работа. Вот верь мне, я никогда не вру. Великолепно. И я видел, как лица ее соратников, ее сокурсников менялись. Они становились счастливыми. Это счастье перепало и мне с Феликсом Михайловичем Пантюшиным. Конечно, не так обильно, так много, но все-таки перепало. Вот за это ее счастье, за это ее умение делать нас всех счастливыми, нам всем хотелось бы поклониться ей и поблагодарить за то, что она была с нами на этой земле. Сегодня мы прощаемся с Наилей Гараевой. Позвольте мне от имени всего театра Качалова, от имени его руководителя Александра Яковлевича Славутского выразить глубочайшие соболезнования Татарскому государственному академическому театру имени Галиаскара Камала, его труппе, его коллективу, вам, Фарид Рафкатович, вашим родным и близким, в связи с невосполнимой потерей актрисы, коллеги,
мамы. Спасибо вам, Наиля Хакимовна, что были с нами. Мы будем всегда помнить вас, пока живы сами. Naila Hakimовна bik tıngısız kişiydi. Zilevşen kişiydi, haman işledi, haman şattı, icat etti, piyesalar ziledi, hem tiyatrda icat edilden başka, ol 25 yıl boyuna okuttu, yaş artistlerini hazırladı, Kazan Tiyatro Uçilişisi'nde, Kazan Devlet Medeni İnstitutu'nda. Bugün sekinde bütün tiyatrolarda da onun şakirtleri var. Ol başlayan, alar işlegen iş, devam eder. Biz onun bilen bugün hoşlaşabız. Lakin alar tudurgan şör, büyük şör, 60-şı, 70-şı, 80-şı yılдағы büyük şör kitip barsa da bizim tiyatrımız görülep, işlep bara, alarının isteligi bilen, alarının hizmeti bilen istafeti olup gitti. Bugün hoşlaşabız. Merhumlarga bizden көп керек mi? Alar bizden dua talep ederler, dua kitap oturarlar. Söz Ansar Hazret Miftahov'ga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Gazizin kardeşlerim, hürmetli milletteşler, Kürkem urunga Allah yurtu tiresine jıyılışıp, Naile Hakim kızın sıngı yolga uzatı merasiminde katnaşıp, her barşalarımız da onun ruhuna izgi, dua, tilek bilen jıyılıştık. Allah Rabbimiz Naile Hanım'ın kılgan izgiliklerin, iyilikli amellerin kabul kılıp, günahlı amelleri bolsa king rahmeti bilen gafulardan eylese idi. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'inde biz bendelerge bir ayetinde bulay dip jitkire. Estaizu billah, euzu billahi mineşşeytanirracim. Kulli nefsi zeyketul mevti. Her bir tiriklik iyesi ölüm aşısın tatırdı. Bu dünyaya kilgen her bir tirizat bu yaktı dünyadan ahiret dünyasına köşerdi. Şu şekilde ezir bulup yaşayız. Elbette Naile Hanım her vakitte da duada bulup, namazda bulup, gıybedette bulup, Allah Rabbimiz turunda, ahir dünya turunda uylanıp, her vakitte da sıravların birip, din yolunda elbette şu tiyatrda hizmet edip, din yolunda dinini de unutmayışa elbette gımirin alıp vardı. Allah Rabbimiz her bir izgiliklerin, iyilikli amellerin kılgan, amel gıybedetlerin king rahmeti bilen kabul kılıp, sevaplarına da irişülerin nasiplardan kılsa idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde eyte, sizning eng hayırligizdi, şuşudi kimde kim özünden son izgi bala kaldıradi. Özünden son iyilikli bala kaldıradi. Özünden son izgilikler kılatırgan, dereceli buğun terbiyelep kaldıra, sizning eng hayırligiz şuşudi. Elbette Naile Hanım Gaziz oğlu terbiyelep, şuşunday derecege jitkirip, hem elbette şulay yok, özünün şakirtleri bulu, şakirtlerin terbiyelev üstünde de zor ilişkirtken, Allah Rabbimiz onlardan razı bulup her bir iletken, devamçıları da inşallah kileşekte ona dua kılıp, her bir izgiliklerinde unutmayışı, onu duadan taşlamayışı yaşarga, Allah Teala her barşalarımızga da nasiplardan eylese idi. Gazizin kardeşlerim, hürmetli Müslümanlar, inşallah Naile Hanım'ın ruhuna azap tahlil çıkarırız. Tahlil çıkandan sonra Kur'an okup birge duada buluruz. Ondan sonra inşallah cenaza namazı bilen şu merasimine cemaat devam ederbiz. İnşallah hazır cemaat euzu bismillah eytip euzu billahi mineşşeytanirracim deyip 99 mertebe la ilahe illallah deyip eytemiz. Eyinde 100'sinde la ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip Naile
Hakim kızının ruhuna bağışlayız inşallah. Cemaat her birimizde eytik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah çıkan tahlillerimizni Naila Hakim kızının ruhuna bağışlayız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانيك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أي ربم Üzüngning rizalığını, rahmetini, görkem şefaatini, görkem mağfiretini ümit etip, mübarek urunga, Naila Hakim kızın soңғы yoluga uzatı merasimine jıyılışıp, onun ruhuna izgediga bilen kullarımızını küterdik. Kütergen kullarımızını boş kılmasan idi. Okılmış bulgan Kur'an Kerim ayetlerinden, eytilgen okılgan tahlillerden Rabbim hasil bulgan ecir ve sevaplarını Naila Hakim kızının ruhuna eriştirip, ruhun şad eylep, Rabbim Allah izgiliklerin arttırıp, bendeçilik bilen kılgan, hata kimşiliklerin gafulardan eylep, gaziz balasından, gaziz tuğanlarından, gaziz hizmetteşlerinden, tamaşaçılarından razı bulup, behil bulup tınış yatarga da üzün yerdemçilik kılsan idi. Naila hanımның canın rahmet ferişteleri karşı alıp, süel sıravlarına jingilgine cevap verip, mengilik cennetlerin, firdevs cennetlerin bilen kuvandırsan, şatlandırsan idi. Naila hanımның gaziz balasına, gaziz tuğanlarına, hizmetteşlerine, yakınlarına, tamaşaçısına Rabbim, tamaşaçılarına hayırlı ömür selametlik verip, görkem sabırlıklar, tüzümlükleri nasip eylesen idi. Kilesi günlerde de izgi dığa bilen, izgi dilek bilen iske alıp yaşarga, izgi dığadan taşlamışa yaşarga üzün mümkünlükleri nasip kıl. Rabbena غفر لنا ولإخوان الذين سبقونا بالإيمان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين آمين الله أكبر. Allah Teala ruhların şad kılsın, barası uğranların cennet bahçesinde kılsın. Cemaat inşallah hazır
Kimlerdiңдер шәшәк куярга теләкләре булса, шәшәкләребезне менә шушы истәлгә куярбыз. Һәм инде калганнар җәмәгать, хатын-кызлар арттагы тарафка узарбыз, иратларыбыз менә бунда якынрак килеп сафларга басырбыз. Хатын-кызларыбыз мәчетнең менә ишегенә табан, иратларның артына табан җәмәгать үтик. Рәхим итегез. Иншалла бердәм булып җаназа намазын иншалла башкарырбыз. Иратлар җаназа намазына иншалла кызларга рәхим итәрсез. Извините, сейчас анонс будет, могли бы, пожалуйста, кстати, подальше, если возможно. Блин, мне вот разрабатывал здесь стоять. Да? Просто у меня... А, прямой эфир, да? Ну давайте маленько, вот сколько на Вы просто камеру оставьте, а сами. Человек не должен стоять. Камеру оставьте, а сами. Сейчас я настрою, конечно. Җәмәгать артка якка табан үтик, хатын-кызлар, апалар, артка узыгыз, җаназа намазы вакытында сез имамның алдына басып торырга тиеш түгел, шуңа күрә артка якка табан узыгыз. Урамда торучылар, сез инде читкәрәк китәрсез, яме җәмәгать. Яисә артка кереп китегез. Артта урыннар бар иншалла. Китәрлек. İratlarının артына чыгып калсагыз, урысча әйтсәм, аңламаучыларга. Хатын-кызлар, күбесе аңламый бугай, татарча аңлап бетермәүчеләр бардыр. Уважаемые, пройдите, пожалуйста, туда назад. Вы перед народом стоите, тут жаназа намаз читается, сейчас намаз читаем. Молитву читаем, иншалла. Пройдите, пожалуйста, туда назад. Операторлар, алар инде аларның алларында аппаратура бар, алар алдында тигән белән ини булмас, иншалла. Инде хатын-кызлар, иншалла, имамнан артка киткәннән соң җаназа намазын иншалла башкарабыз. Ну сейчас начнется, мужчина. Чего вот он же сказал с аппаратурой, можете стоять. Чего вот это, начинаете тут? Сказал же, уйду, сейчас вот начнется, настрою и уйду. Стоим. Җәмәгать иншалла җаназа намазын укырбыз, җаназа намазын башкарырбыз. Җәмәгать сафларыбызны турылыйк, иратлар сафларыбызны тигезлик, аяк астына карап, сафларыбыз тигез булсын, рәтләребез тигез булсын иншалла. Аллаһ Тәала һәр барча Наилә апаның рухына кылган дуаларыбызны кабул кылып укыласы, җаназа гыйбадәтләребезне дә иншалла кабуллардан кылсын. Җәмәгать җаназа намазы укыр алдыннан берничә сорау гына биреп алам. Наилә апаның аласылары, бирәселәре, бурычлары юк идеме? Яхшы кеше идеме? Яхшы кеше иде. Аллаһ Тәала иман байлыгы биреп, рухларын шат кылсын иншалла. Җәмәгать җаназа намазының ниятен мин кычкырып ниятлим. Минем арттан кабатлап барырсыз. Аннан соң кемнәр белә, белгән дуаларын укыр, кемнәр белми, Раббана дуасын укып торсак та иншалла саваплары булыр. Әгузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Илаһи ният кылдык. Җаназа намазы үтәмәккә. Аллаһу Тәгаләгә сәна өчен. Пәйгамбәребезгә салават өчен. Ушбу мәйтәгә дуа ва савап өчен. Юнәлдек кыйбла тарафына. Ыйдык ушбу хәзер имамга. Халисән лиллаһи Тәгалә. Аллаһу әкбәр.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ey Rabbim. Her barşalarımızın da mübarek urunda okılgan cenaza ibadetlerimizni keng rahmetin bilen kabul kılıp, ecir ve sevapların ile Hakim kızının ruhuna eriştirip, ruhun şahat eyle, ağır tufrağın jingil kılsan idi. Her barışalarımızdan razı ve hil bulup, Rabbim Allah tanış yatarga da üzün yerdemşil kıl, barası urunların cennet bakşalarında eyle, izgiliklerin orttırsan idi. Rabbena gafir li ve li validayya ve lil mu'minine yevme yakumul hisab. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qine gazaben nar. برحمتك يا أرحم الراحمين آمين الله أكبر. Allah Teala ruhunu kılsın. Tatar bistensiz ziratında cemaat jirden eşek inşallah kimlerdir barıga tilevişiler bulsa avtobuslar var hem maşina alıp baratırgan maşinada da burunlar var kimlerden maşinalar var günlerde baralarımız rahim itik cemaat jirdege Ильнур, все закончилось, приезжай.